Тапшыруны дәвам итеп чираттагы котлау сәламен без Самара өлкәсе Нефтегорск шәһәренә юллыйбыз. Яраткан әниләрен, әбиләрен, Нугайбекова Әминә Рафат кызын матур туган көне белән ихластан Самара шәһәреннән кызы Галия, кияве Марат, оныклары Али, Алия, Нефтегорск шәһәреннән улы Усман, килене Наташа, оныклары Мәдинә, улы Өмәр, килене Марина, оныклары Ислам котлыйлар. Әниебез безнең тумышы белән зур Чиркли авылыннан. Туган җиреннән еракларда яшәсә дә, ул күңеле белән һәр чак туган ягында. Кадерлебез, син гаиләбезнең ышанычлы терәге, ярдәмчел, һәр вакыт безнең өчен тырышып яшисең. Инде без үзебез дә әти-әниләр булсак та, син һаман безнең хакта көенеп, без дип акталасың. Синең алда без түбән генә башыбызны иеп, барысы өчен дә рәхмәт укыйбыз. Сиңа иң матур теләкләр генә юллыйбыз. Ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, сыйлы гомер, шиксез бәхет шатлыклар, имин тормыш, кайгы борчуларсыз таңнар, килер көннәрең куанычлы, туасы таңнарың өметле, гомерең озын булсын. Киләчәктә дә без балаларыңның, оныкларыңның кадер-хөрмәтләрен күреп, мул тормышта, исәнлектә, саулыкта яшәргә язсын сиңа. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек, юлдаш булсын әни гомергә. Йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Балаларың, оныкларың бүген әйтә әнкәй, әбекәй, зур рәхмәт. Гомер буе безнең белән бергә яшәсәң иде сөеклебез шат, рәхәт. Уйлама әле картайылды диеп, өзмә әле үзәгебезне. Безнең өчен син һаман яшь, син һаман чибәр әле. Бу дөньяга син тугансың, рәхәтен күреп яшә. Балаларың белән бергә яшә әнкәй йөзгәчә. Алларыңа килеп баш иябез, рәхмәтләрне сиңа әйтәбез. Дугаларың белән ярдәм итеп сау сәламәт яшә әнкәбез. Кадерле Әминә Рафатовна, бала оныкларыгыз сезгә дип матур җыр яңгыратырга үтенделәр. Рәхәтләнеп соралуларын үтибез. Бәхетле булыгыз. Чәчләрең дулкын, дулкын, йөзең кояштай ачык, ягымлы күз карашың һәр вакыт җылыучы, җылыучы. Әнием бәгеркәем, мәңге дипсен йөрәгем, мин сиңа таңнар саен ак бәхетләр теләрмен. Мин сиңа таңнар саен ак бәхетләр теләрмен. Мәңге дипсен әнием йөрәгем. Күңелең акмамыктай, киңәшләрең гел зирәк, якты уйларың белән син безгә һәр чак терәк, һәр чак терәк. Әнием бәгеркәем, мәңге дипсен йөрәк.
сайын ак бәхетләр теләрмен мин сиңа таңнан сайын ак бәхетләр теләрмен мәңге типсен әнием йөрәгем Сүзләрең татлы синең тавышың шишмә шыңы теләкләрең гел изге моң тулы күңел җыры әнием бәгеркәе мәңге типсен йөрәгем мин сиңа таңнар сайын ак бәхетләр теләрмен мин сиңа таңнар сайын ак бәхетләр теләрмен мәңге типсен әнием йөрәгем мәңге типсен әнием йөрәгем Яраткан хатынымны, кызыбыз, сеңелебез, апабызны, кодагыебызны, Әминә Рафат кызы Нугайбекованы котлап, иң җылы теләкләрен безнең тапшыру аркылы тормыш иптәше Камил Харисович, әнисе Хатирә Ахатовна, апа, эне сеңелләре, Нефтегорск шәһәреннән барча туганнары һәм кода-кодагылары котлыйлар. Яраткан хатыным, бәйләде безне Аллаһы Тәгалә гомерлеккә гаилә итеп. Әллә инде миңа гына шундый бәхетләр язганмы? Менә инде 39 ел син бит минем өчен җир шарында да иң акыллы, иң сабыр һәм иң күркәм хатын. Мин беләм, ятлар гына түгел, хәтта үз-үземә дә көнләшеп яшим бәхетемә. Бер кайчан бер мине кимсетмәдең, ирне иретеп яшисең. Шын хатын буларак гаиләдә үз урыныңны беләсең. Ә урының синең патшалар тәхете. Үрим сиңа шәшәкләрдән, таҗлар затлы ташлардан. Бирим сиңа иң кыйммәтле бүләгемне башлардан. Ә бүләгем ул гомерлек сөеп яшәгән йөрәк. Туган көндә шын күңелдән телим сиңа теләк. Инде хыял күңелемдә күптәннән яшәп килә. Синең белән ул хыялда бриллиант туйларым җитә. Әби белән бабай булдык. Оныкларым бар хәзер. Ләкин һаман синең өчен мин җан бирергә хәзер. Кадерлебез, гадәткә кереп китте инде синең матур бәйрәмеңне бергә каршыларга. Бу көнне һәммәсе дә сиңа үз теләкләрен җиткерә. Әлбәттә, без дә читтә кала алмыйбыз. Чөнки син безнең өчен кадерле һәм якын кешебез. Алтыннар артыннан, кайдадыр куйган маллар артыннан син бер кайчан да җитәргә акталып яшәмисең. Син барына бәрәкәт дип, аздан да тәм табып яшәргә безне дә өндисең. Шуңа күрә бүген без сиңа Аллаһы Тәгалә биргән саулыгың артмаса да, иң мөһиме кимемәсен дип телибез. Уңганлыгың, сабырлыгың, акыл тәҗрибә тулы булган тормышыңда хәзер инде ләззәтләнеп яши торган вакытың җитте. Сизмәдең дә, гомереңнең әкренләп күзләренә керәсең. Тик син һаман күңелең белән яшь дип торасың. Бу бик матур һәм дөрес сыйфаттыр. Чөнки әйтелгәнчә кешегә шул кадәр яшь ничә яшькә ул үзен сиземли. Алда да сиңа шундый ук яшь булып калуыңны телибез. Балаларыңның игелеген күреп матур гомер ит. Бел, кирәк чакта сиңа ярдәмгә ашыгырлык туганнарың, кода-кодачаларың бар. Моңлы җырдай озын булсын синең гомер юлларың. Котлы туган көнең белән яраткан туганнарың. Барыр юлың озын әле синең. Эшләрең дә әле тау хәтле. Күңелеңдә күпме теләкләр бар. Гомерең озын булсын шул чаклы. Котлы булсын туган көнең.
Ашсын шынга хыяллар, әле ярый әткәң безгә сине туганнар. Шатлык белән тулы күңелләрен, якын кешеләр бүген янәшә. Киләчәктә шулай матур гына бәрәкәттә якыныбыз яшә. Якыныбыз безнең барыбызга гөл ашыга ярдәм итәргә. Язсын Раббым 90-нарын узып 100 яшеңә барып җитәргә. Хөрмәтле Әминә Рафатовна, бар якыннарыгызның да изге теләкләрен сезгә тапшырып, бүләккә җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз.